Башкортостан башлыгы карары буенча елда 14 декабрьдә күренекле мәгърифәтче һәм шагыйрь Мифтахетдин Акбуланың туган көнендә башкорт теле көне билдәләнә. Быел ул көн башкорт теле елына йомгак яһалуы менән дә истәлекле. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Язучылар союзы рәисе Зәки Алибаев. Зәкәр Саныч, һаумыгыз. Хәерле һаумыгыз. Шулай итеп, әгәр дә башкорт теле көннең программаһына караһаң, унда Акмулла укулары, Бикбаев укулары, Гарипов укулары, төрле шигъри конкурслар, онлайн очрашулар, димәк, башкорт теле елы ул тәэсиратта язучыларның иҗатына бәйле. Әлбәттә, язучылар ул ошо телнең иң төп берәмеге һүз менән эшләйләр, һүз сәнгате битендә, һәм ошо һүз сәнгате безнең барлык сәнгатьләрнең нигезендә ята. Театрда, йыр сәнгатын, кино сәнгатын, нинди генә сәнгать алып карамагыз, ул һүз сәнгате. Тап менә ошо иҗатчыларның емеше һүз аша эш итү. Менә ысын мәгънәһендә инде бигрәк тә быелгы елда башкорт теле елында бөтен дөнья башкортлары курултайы башкорт теле елы дип игълан ителде, һәм ошо елда инде телде үстерү, артабан халыкара кимелгә күтәрү буенча ярай хук эшләр планлаштырылды һәм әллә күпмеләр эшләнде. Эшләмәгәннәр турында яки безнең нимәдер килеп сыкмады икән, без барбыр хәгымта яһап, артабан без нимәләр өстендә эшләргә тиешбез дигән үзебезгә үзебез һөҗүмтәләрне сыгарга тиешбездер дип уйлыйм. Һәм нимәләрдер килеп сыкманы дигәндә, без заманды хылтау итеп куярга тиеш түгелбездер. Бүген без заман талаптарына, тәэсиратта пандемия талаптарына яуап бирергә өйрәндек шикелле. Шулай дигәндә, мин әлбәттә онлайн төрле очрашуларда күз уңында тотам, язучы бүген үзенең укучысы һаман онлайн очраша. Димәк, безнең башкорт язучылар, башкорт әдипләре укучылар менән интернет ярдәмендә аралашырга өйрәнде дип әйтәләр. Әлбәттә, бу яңгыш дип әйткәндә, башкорт халык мәкале бар, 4 аяклы апта абынып китә дип әйтте. Безнең эштәлә ниндидер килеп сыкмаган урындар булгандыр инде, ләкин менә ошо быелгы ел шартларында Буны тану да кыйммәт, шулай бит. Быелгы ел шартларында менә безнең ысын мәгънәһендәге язучыларны хагынып киткән укучыларның онлайн очрашулар ярай хук менә бу нигә ситуацияга безнең язучылар да, шагыйрьләр да кулайлашты дип әйтергә мөмкин. Һәм менә безнең төп журналыбыз Агыйдел редакциясында инде Агыйделдең айлы кистәре дигән интернетта киске очрашулар яки Инстаграмдагы очрашулар вакытында Агыйделдә эшләгән журналистлар инде ниндидер билдәле язучы белән уның иҗади лабораториясы белән таныштыру. Әлбәттә, менә бу иҗади лабораториясы белән таныштыру һәрбер ул Инстаграмда ул бит асык битендә һәрбер теләгән кеше карый ала. Бу бик кызыклы, үзенчәлекле. Шуннан инде очрашулар менә безнең 50 кешегә тигән бәләкәй китапханаларда булды һәм шул китапханаларда очрашкан очрашуларны трансляциялау. Бигрәк тә менә безнең Зәки Вәлиди исемендәге китапханала яңа милли китаптар бүлеге асылды битне, бөтенләй төзәтелгәндән һәм монда ярай хук бик матур оборудование куелган. Шуның өстендә инде менә ошо китапханаларга очрашулар безнең илебезнең, еребезнең ниндәй нөктәһендә карарга теләгән, шунда ла карап була. Быел республикала сынапта башкорт теле елы дип игълан ителде һәм 14 декабрь башкорт теле көне ул. Әмма ул республика өчен генә зур байрам, зур сара түгел. Ул күрше төбәктә яшәүче милләттәшләребез өчен дә мөһим, истәлекле вакыйга дип әйтик. Менә ошо яһәттән иҫләп үтәйек әле, быел көз булды Кәтибә Кинйә Булатова истәлегенә үткән саралар. Бындай очрашулар, бындай саралар нимәһе менән кыйммәт? Әлбәттә, милли тел ул һәрберенең күңелендә яткан иң зур хазиналарның бере. Ошо яһәттән караганда, без әгәр дә башкорт теле елы дип әйтәбез икән, ниндәй кимәлдә сиктәрдә без билдәләргә тиеш түгелбез. Чөнки үз туган телебездә безнең республикадан тыш ярай хук бик күп төбәктәрдә бурын-бурындан үзләренең туган ерҙәрендә яшәгән башкорттың төбәктәре бар. Бигрәк тә менә бу төбәктәр инде безнең республиканың ситтә ятып торһалар да, ул бер вакытта ситләтелгән түгел. Уларның инде ярай гына эшмәкәрлеге, бигрәк тә менә мин күзеңдә тотам Силәбе өлкәһен, унда инде Уралым газеты сыга, телевидение эшләй, һәм безнең якташларыбыз һәр вакыт заман белән бергә атлай дип әйтергә була. Чөнки безнең башкорт әдәбиятына биргән сит өлкәләрдән яки без әйтәбез икән Ырымбурдан, Силәбенән, Хамардан, башка өлкәләрдән килгән безнең классик яки шул төбәк үстереп биргән классик язучыларыбыз, шагыйрьләребез бар. Улар инде бер вакытта ла үзенең туган yerine хыянат итмәгән. Менә әлеге вакытта да инде уларның исемнәрен бик ныклап хөрмәтләйдәр, хәтерләйдәр. Менә мәсәлән, быелгы елда 2020 елда безнең бик күркәм балалар язучысы, лирик шагыйрә Кәтибә Кинйә Булатованың 100 еллыгы булды. Әлбәттә, бу 100 еллыкка әзерләнү ике яктан да безнең язучылар союзынан да һәм Силәбе өлкәһе, Аргаяш район администрациясе, шулай ук Силәбе өлкәһендәге язучылар безнең байтак кына улар арасындагы әзерлек без озак нәйдән инде көзгелеккә, уның сентябрь
айында ине, мотлак рәвештә онлайн булмас дип уйлаган, ләкин онлайн булды. Ләкин шул тикем ныклап әзерләнгән. Мин буга инде Силәбе өлкәсенең барлык якташларыма рәхмәт әйтергә теләйм. Бигрәк тә Камса Мортазинга һәм тиешле кимәлдә үткәрделәр. Менә бу бер генә площадкала түгел, Кәтибә Кения Балатуның 100 еллыгы ул мәктәпләрдә төрле конкурслар үткәрелде һәм анайда йомгакларда без сентябрь айында яһанык. Һәм менә ошо ноябрьнең адагында тагыла Силәбе өлкәсе Коншак районында Галим Сәламдың ел һайын Галим Сәлам укулары үткәрелә. Һәм уның туганы Урал Кулышев, шулай ук Башкортстан Язучылар союзы әгъзаһы, Башкортстанда китапларын сыгарган бик матур художник, рәссам. Менә ошо нәйде Галим Сәламдың кисәне үткәрү өчен барлык көсөн һала инде. Шулай ук без байтак кына уларга менә хатирәләрдә ибәрдек. Һәм ошо Галим Сәламдың ябай гына әдәби иҗади кисәһе генә түгел бит инде бит. Силәбе өлкәсе Галим Сәлам исемендәге премияны тергезгән һәм ошо иҗатчыларга бирелә. Ошо яһәттән караганда безнең инде менә шул Хамар өлкәсендә лә Һәдия Дәүләтшинең туган ягында ла инде башка төбәктәрдә лә башкорт теле яңгырап тора, башкорт телен үстерүгә ярайһы күп көч салалар. Әле инде безнең иҗатчылар, шулай ук язучылар, менә Ростов каласында яшәгән Мәхмүд Сәлимов, Лейпцигтә яшәгән Насур Йөришбаев, шулай ук Башкортстан Язучылар союзы әгъзаһы, башка төбәктәрдә лә ошо телебезнең һәрбер хазинаһын башка милләтләргә яки халык араһына yetkереп, менә бу тел турында байтак кына мәгълүматлар бирәләр. Ысынлап та укучылар арасында тәүсиратта ошо язучыларды тергеҙеү, улар иҫтәлегенә төрлө конкурстар үткәреүҙә, шул Кәтибә Кения Булатованың, мәҫәлән, быйыл шиғри конкурсы булды һәм балалар күп кенә балалар үҙенә Кәтибә Кения Булатова дигән донъяны асҡандар. Тағы ла бер шиғри конкурс тураһында әйтмәксемен, ул да булһа Рәсимә Ураксина иҫтәлегенә арналған шиғри конкурс, унда балалар үҙҙәре шиғыр яҙып ҡатнашты. Тимәк, әҙәбиәткә килерлек йәш үҫентеләребеҙ, йәштәребеҙ бар. Был йәһәттән Мәгариф министрлыгы үткәрелгән, менә был һәрбер иҗади конкурстарда алар күтәреп алалар һәм улар инде тотыш безнең республикалағы мәктәптәрдә яулап алалар. Менә Рәсимә Ураксина ул шул тикем тырыш, бал корты һымак безнең шагыйрәләребезнең береһе, һәр вакыт балалар белән эшләгән. Тап уның исеменә арналган конкурсы үткәргән вакытта ул Акбузат журналы менән Башкортстан Язучылар союзы берлектә үткәрде. Без укучыларның иҗадын йыйдык. Тап менә шул укучы мәктәп балаларының иҗадында шул тиклем үзенчәлекле бер дөнья асылды, без уйламаган яктан. Телгә булган һыю, туган телнең төрле мөмкинчелекләрен белгән балаларның шигырьләре бик күпләп килде. Артабан менә ошо йомгак яһауды без Рәсим апайның туган ягы Дәүләкән районында үткәрдек һәм был шигырьләрдә шул көенсә генә калдырмадык. Менә 2 строфалы, 3 строфалы анда инде нисәнче класста укуына карамастан балаларны рус теленә тәрҗемә иттек. Һәм искитәрлек 2 телле китап килеп сыкты. Йыйынтык килеп сыкты. Балалар әдәбияты. Менә был йыйынтыкка Рәсимә Ураксинаның тормыш иптәше Урал Ураксин инде менә бу китапты сыгару өчен үзенең финанс яктан тулынса күтәреп сыккан. Бу 2 телдәге сыккан китап инде башкорт теле һәм шул вакытта шул икенче битендә шул укусының рус телендәге сыккан китаплары, шул шигырьләре ярай хук улы бүләкләрнең бире. Тагыла әдәби Башкортстан дигән әле без ел буе барды бит. Менә бында ла инде башкорт телен үстерү, туган телгә булган мөнәсәбәт ярай хук менә бу безнең укучылар арасына барып кереп инде китапхана үткәрелгән Каурый каләм конкурсында ла инде бихисап безнең именно иҗади төркемнәрдә берләштерде һәм менә ошондагы әдәби әсәрләрне карап, сын мәгънәһендә менә онлайн форматта ла эшләргә кирәк, бер вакытта туктатып торырга кирәкмәдер дигән фикергә килдек инде без. Ошондай мәктәптәр ниндидер остаханалар турында һүз йөрткәндә, әлбәттә, ул республикала эшләп килгән драматургтар мәктәбе һәм либретто язу остаханаһын телгә алу кирәктер. Һөҙөмтәле булдымы был проектта? Менә был драматургтар мәктәбен безнең билдәле режиссер Зинур Сулейманов оештыра бит инде һәм Зинур Сулейманов итәкчелегендәге ярай хук беренче генә очрашулар түгел, берничә тапкыр булды бит инде. Без сын мәгънәһендә ошо мәктәптә үтеп сыккан бүген Мөнир Кунов инде әйтә бит икән, уның драмалары безнең театр сәхнәләрендә куела. Менә быел 2020 елда безнең Бану Каһарманованың ная Сибайда куелды. Сәрвәр Сурина менә ошо мәктәптә шулай үзенең осталык дәресләренә языша башлагандарга ярай хук кәңәшләр бирә. Менә быел бөтенләй яңалык опера театры безнең Өфө калаһындагы опера театры башлангысында, опера һәм балет театры башлангысында либреттоларга конкурс игълан ителде. Һәм был уйлап караһаң бик кызыклы, үзенчәлекле, бер язучыларга ошо
проект башлангас дип әйткәс, ярай ук байтак кына 30-га якын язучы катнашты. Нисектер ул онытылган һымак инде безнең әдәбиятта либретто язу. Әйе, бөтенләй һәрбер шагыйрьнең исенә дә төшмәйне. Менә бу безнең тәҗрибә бар. Чөнки 20 буатта Заһир Исмагыйлов белән Байыз Бикбайдан язган бергә опералары, башка төрле шагыйрьләрнең язган опералары ярай ук ул зур танылу тапкан Рәсәй кимәлендә, Башкортстан кимәлендә, Сыр кимәлендә куелган, Мәскәүдә куелган опералар булар. Урал илчеләре һәм башкалар. Менә ошо тәҗрибәне өр-яңадан яңарту, менә безнең опера һәм балет театры итәкчелегенә килде һәм ошо иҗатчыларны йыйып алып, менә бу либреттоларда тик башкорт телендә генә язылырга тиеш иде. Әлбәттә, конкурста теләгән һәрбере катнашты. Унда инде башкорт теленнән башка рус телендә язылгандар, ләкин менә бу либреттоларда рус телендә язылгандарды безнең махсус тәрҗемәчеләр, башкорт теленә аударып, артабан инде көй язып, 2нче елда 2021 елда йомгак яһап булар инде бәләкәй генә либреттоларны сәхнәлә куярга теләйләр. Артабан менә ошо проектында зур опера, башкорт телендә яңгыраган операга алып барып еткергә тиеш. Шулай булһын да көтеп калабыз, шулай бит сәхнәләүдебезнең әфәрләребездә. Әлбәттә. Нисек уйлайһығыҙ, дөйөм алғанда йылдың, замандың, хатта пандемияның төп талаптарына, һынауҙарына лайыҡлы яуап тота алдыҡмы беҙ? Әлбәттә, менә бында башҡорт теле йылы дип әйткән ваҡытта һәр ваҡыт инандыра, барыбер тел иң беренсе ғаиләлә йәшәргә тейеш, мәктәптә йәшәргә тейеш һәм беҙҙең йәмғиәттә аралашыу теле булып ҡалырға тейеш. Хатта менә беҙ интернетты ғына ҡараған ваҡытта ла, менә мәҫәлән башҡорт шрифтын ҡуйҙырып алыу башҡорт телендә, саф башҡорт телендә яҙышыуҙарҙа әле инде ниндәй генә сайттарҙы ҡарама, ысын мәғәнәһендә менә Википедиялала шулай уҡ башҡорт телендәге сыҡҡан әйҙәр бар бит инде, мәҡәләләр бар. Әлбиттә, беҙҙең көстәр ярай уҡ етәрлек, бер генә юғары уҡыу йорто түгел, байтаҡ ҡына юғары уҡыу йорттары, үҙәктәр шөғөлләнә. Бына ошо йәһәттән ҡарағанда, беҙҙең әле эшләгән эштәребеҙгә ҡарағанда, эшләйһе тағы ла күберәк һамаҡ күренә. Иң мөһиме, башҡорт теле көнө бер көн менән генә сикләнмәһен һәм бер йыл менән генә сикләнмәһен, шулай бит. Һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн Башҡортостан Яҙыусылар союзы рәйесе Зәки Әлибаев менән башҡорт теле йылы һөҙөмтәләрен барланыҡ. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.